Сәлем, йомшак. Сәлем. Син бу кош канаты белән ни эшләмәкче буласың, Сәрбиназ? Минем күптәннән серле хат язасы килә иде. Син һәр вакыт ниндидер яңалык уйлап чыгарасың. Әйдә, мине дә өйрәт. Серле хат язу өчен нәрсәләр кирәк булыр соң? Кош канаты, ак кәгазь бите, бер лимон, үтүк. Башта лимонның суын сыгабыз. Кош канатын шул сакка манып алабыз һәм чиста биткә берәр нәрсә язабыз. Кипкәнен көтәбез. Карагыз әле, дуслар, ул аппак. Үтүк белән йөртәбез. Охо, кәгазь бите язу язгач оп-оп иде, үтүкләгәч хәрефләр барлыкка килде. Әйе, йомшак. Сөт белән ясасаң да, шулай ук килеп чыгачак. Кызык, рәхмәт, Сәрбиназ. Лимон һәм сөттә хөрмәттәләр, җылытканда таркалалар. Һәм кәгазьгә караганда алданрак көрән төскә керәләр. Сау булыгыз, дуслар. Җылы якка очучы кошларга хәерле юллар.